Үзара салым җыю республика программасы эшли башлаганнан бирле Кәвәл авыл җирлегендә күп кенә проблемалар хәл ителгән. Су башнясы алыштырылган, янында санитар зона ясалган. Авыл зиратында яңа коймалар куелган, урамнарны яктыртканнар. Хәзер иң мөһим сорауны хәл итәсе калган, юлларны төзекләндерү. Собираемся укладывать дорогу 2 километра 200 метров. Как решили с местными жителями, вместе собирались, сколько с каждой улицы было собрано денег, на такую сумму, ну, улица вот Советская, которая у нас самая длинная идет, на нее будет полностью уже хватает денег. Ну, в общем, 2 километра 200 метров будет собираться. Халыктан 176 мең сум акча җыелган. Республикадан кайткан акчалар белән 880 мең сум тәшкил итә. Сначала будем выравнивать дороги грейдером, потом бутом ложить, потому что это гораздо дешевле и больше протяженность выйдет дороги. И уже следующим этапом будет это уже щебенение сверху. Чтоб, да, уже, чтобы выравнивать дальше поверхность более, ну, средней фракции и более прочной. Быел акча юлларга бут салырга гына җитәчәк. Шуңа да халык җыенында быел программада кабаттан катнашырга дигән карар кабул ителәчәк. Киләсе елда юлларга вак таш җәеп, эшне ахырына кадәр тәмамлаячаклар.